Мәсәлән, бүгенге чыгарылышта туры эфирда сүгенгән өчен эштән куылган алып баручы, митингларда лозунглар кычкырып йөрүче телсез ир-ат һәм эшкә леопард күлмәк киеп килгән өчен премиясыз калган прокурор. Ә хәзер тулырак. Лимонның бу чыгарылышын Татар-информдагы хәбәр белән башлап җибәрәс килә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов мөгезле эре терлекне киметкән районнарга шелтә белдерде. Былтыр 28 районда мөгезле эре терлек саны 22 мең башка кимегән. Хәзер Рөстәм Миңнехановның цитатасын укып китәм. Аксубай, Нурлат, Әлмәт, Лоеш, Түбәнкама, Әгерҗе. Нәрсә уйлыйсыз сез? Ничегрәк итеп әйтер иде микән Рөстәм Миңнеханов? Рөстәм Миңнеханов әйтә дип уйлагыз инде. Нәрсә уйлыйсыз сез? Фабрикалар, заводлар юк сездә. Сездә төп керем ит, сөт. Я үзегезнең инвесторларыгызны табарга кирәк. Я кеше хуҗалык формаларын җәлеп итәргә, я ире инвесторларны чакырырга. Район җитәкчесе уйларга тиеш. Без берне эшли алмыйбыз, безнеке юк инде дип утырасы түгел. Син эшлисең, үз территорияң өчен җавап бирәсең. Менә дөрес сүзгә җавап юк инде. Менә 5 куллап килешәм. Афәрин. Әмма шелтә белән генә калмасын иде ул. Ул хуҗалыгына матди ярдәм дә күбрәк булсын иде. Мин кистереп әйтә алмыйм, ул хуҗалыгында эшләүчеләр хәзер нинди хезмәт хакы алганлыгын. Бәлки сез беләсездер, белсәгез языгыз. Но миңа калса, күп түгелдер кебек инде ул. Андый катлаулы физик хезмәт өчен бик аздыр шикелле. Һәм менә мин уйлыйм, әгәр дә авыл хуҗалыгында эшләүчеләргә хезмәт хакын арттырсалар, мәсәлән, нинди хезмәт хакы? 100 мең дисәм бик күп буламы? Арттырсалар, мин сыер саварга фермага кайтыр идем бәлки. Андый эштән курыкмаган кеше өчен бу бик нормальный, яхшы эш. Әмма бик күп көч таләп итә торган. Шуңа күрә аның хезмәт хакын арттырырга кирәк. Ә сез нинди хезмәт хакы өчен авылга кайтырга ризалашыр идегез сыер саварга? Миңа сезнең фикерегез дә кызык. Әйе, итергән коммент лайк куярга, безнең каналга язылырга, колокольчикка басырга, комментарийлар калдырырга онытма. Кыскасы, давай бергә сөйләшә. Ни дигән дә мин бер үзем белән сөйләшеп торган шикелле камера каршында кайчаннан бирле киттек. Мәскәүдән 74 яшьлек пенсионер ханым телевизор аша дәвалаучыларга 8 миллион сум калдырган. Бу хәл ничек була? Астра ТВ, әнә шундый канал бар икән әле, Астра ТВ дигән, анда телевизор аша, телефон аша кешеләрне дәвалыйлар икән. Шунда бер тапшыруга шалтырата әлеге әби, аның белән сөйләшүче кеше үзен халык ара дәвалаучылар ассоциациясе вәкиле дип белдерә. Һәм әбигә дәвалау сеансы өчен, дугалар сеансы өчен 22 мең сум түләргә кирәк дип әйтә. Әби югалып кала инде әлбәттә, чөнки бу бик зур сумма. Әмма аңа әйтәләр, бу акчаны ниндидер анда дәвалаучылар ассоциациясе кире кайтарачак, компенсацияләшәк дип әйтәләр. Әби сөенә инде, һәм әби сөенгәннән соң аңа тагын берничә түләүле хезмәт тәкъдим итәләр, һәм ахыр чиктә әби 8 миллион чыгарып сала бу кешеләргә. Бу әбидә каян 8 миллион барлыгы турында сөйләшмәгән диярәр. Бәлки ул бик күп эшләгәндер, бәлки аның балалары байдыр, кеше акчасында безнең эшебез юк. Ансы мөһим түгел. Әмма күз алдыгызга китерә аласызмы? Телевидениедә федераль каналлар белән бер рәттән менә шундый Астра ТВ кебек канал эшләп утыра икән безнең. Мин андый канал барлыгы турында белми идем бөтенләй. Һәм ул тәүлек әйләнәсе менә шулай кешеләрне алды икән. Бер әбине 8 миллионга алдагач, анда нинди акча обороты йөри икән, миңа шунысы кызык. Һәм әлбәттә әйтергә була инде, кеше самими булырга тиеш түгел, аяк акыл белән карарга тиеш, ул аның үз гаебе, минем шулай әйтәсе килә дә, ул үзе гаепле, аны бер кеше алай эшләргә мәҗбүр итмәгән дип. Әмма бу бит инде мондый каналның булуы дәүләт моңа күз йома дигәнне аңлата. Ә бу котышкыч. Менә безнең 1 февральдән сүгенү сүзләренә бәйле карар барлыкка килде бит инде. Әмма ни өчендер? Ни өчен икән? Ул сүгенү сүзләре артканнан артагына бара социаль челтәрләрдә. Ярар социаль челтәрләрдә, инде телевидениедә күптән тыелса да, анда да ара-тирә күренеп ала әле шундый очраклар. Эфирга сүгенү сүзе эләккән өчен Төмән дәүләт каналыннан 3 хезмәткәрне эштән куалар. Нәрсә килеп чыга? Эфирга эләгергә тиеш булмаган өзек эфирга чыган, бу инде режиссер яки монтажерның гаебедер, алып баручыныкы түгелдер. Әмма бу хәл өчен аларның 3-сен дә эштән куалар. Әмма иң кызыгы, әлеге каналның генераль директоры сүзләренчә, аларны эштән кумаганнар, алар үстәлекләре белән киткәннәр.
мен аларны аңлыйм да инде. Без бит гадәти тормышта сүгенмибез. Без вообще андый сүзләр кулланмыйбыз. Монда ялгыш эш кылганда инде моның йөрәге чыдамаган инде тамашачылар алдында шулкадәр җаваплылык хис иткән. Юк, мин болай эшли алмыйм бүтән. Кугыз мин эштән, мин китәм, бүтән эшләмим дип әйткәндер дә, шулай саубуллашкандыр инде. Башкача була да алмый. Санкт-Петербургта 31 гыйнвар көнне митингта лозунглар кычкырып йөргән өчен бер иратка штраф салалар. Ну, кемнәргә генә штраф салмадылар, инде кемнәрне алып китмәделәр, ярар. Тик монда бер кичкенә генә нюанс бар. Әлеге ират кибеткә барган була бу вакытта. Һәм тагын да кичкенәрәк нюанс, ул шукрак була һәм бик начар сөйләшә торган була. Мин кликбейт кебек әйттем инде, телсез ират дип. Ул бик начар сөйләшә һәм хәтта суд вакытында да аның янында махсус тәрҗемәче шикелле кеше утырган. Чөнки аның сөйләгәнен аңлап булмый. Ул шундый дефект дип әйтегән, сөйләм дефекты. Әмма аңа менә шулай штраф салалар һәм аны гаепле дип табалар. Әмма бу вакыйга белән пресс-секретарь Дмитрий Песковка да хәбәр итәләр, аның фикерен сорыйлар һәм ул судья бу карарны кабул иткәндә нәрсә турында уйлагандыр, әмма моны яңадан тикшерергә кирәк дип шулай җиңел генә котылып кала инде. Монда минем бер генә аңлатмам бар. Миңа калса безнең Росгвардиядә эшләүчеләр кешеләрнең уйларын укый беләләр. Һәм ярар кычкырып йөрде. Бу просто башында кычкырып йөргәндер, һәм алар аны ишеткәннәр. Күз алдына китерә аласызмы, нинди сәләтле кешеләр эшли анда? Башкасы митраган. Чиләбедә бер студент, Дәүләт Думасы депутаты Андрей Барышев сурәте төшерелгән агитацион плакатлар ябыштырып йөри. Ягъни яңа эшкә ялланган була инде. Ул вакытында дөрес итеп эшләп барамыны, әмма билгеле бер моментта акча түләми башлыйлар әлеге хезмәт өчен. Ул 10 көн түзеп карый, сабыр итә һәм акча килмәгәннән соң ул үчитәргә була. Ни рәвешле үчитә ул? Ул щуп савытларына әлеге агитацион плакатлардан лох һәм чмо сүзләрен яза. Бу вакыйгадан соң әлеге депутат Андрей Барышев моны кара пиар дип атый һәм ул агитацион плакатлар ябыштырыр өчен үзенә хезмәткә беркемдә ялламаганлыгын турында әйтә. Әлбәттә инде ул егетнең ул чын күңелдән, ихлас күңелдән эшләнгән әйбер теге алып баручыларның эштән киткән шикелле инде. Монда да шул хәлдер дип уйлыйм. Һәм ул кара пиар дип әйтә, әмма кара пиар шулай ук пиар һәм шундый хезмәт өчен әлеге егетне акчасыз калдырып булмый бит инде. Аны үзенең офисына чакыра һәм бу хезмәт өчен аңа хезмәт хакы түләргә әзерлеге турында белдерә. Подмосковьедан прокурорның өлкән ярдәмчесен эшкә леопард күлмәк киеп килгән өчен премиядан мәхрүм иткәннәр. Прокурорның өлкән ярдәмчесе Юлия Волкова бер сельхоз предприятиягә килеп анда тикшерү уздырырга тиеш була. Ул җирлеккә килә, тикшерә, билгеле бер хаталар таба, канәгатьсезлек белдерә. Әмма ул канәгатьсезлек белдергәннән соң ул сельхоз предприятиядә эшләүчеләрнең берсе аңа шундый ответочка шикелле: "Әмма миңа синең ничек киенгәнең ошамый, син болай киенергә тиеш түгел" дип алай әйтмәгәндер инде. Кыскасы ул аны видеога төшерә башлый. Эш киеменнән булмаган өчен прокуратурага җибәрә һәм аның әлеге хатын-кызны премиясыннан мәхрүм итәләр. Эш урынында шул зәңгәр күңелсез киемне кимәгән өчен билгеле булганча прокурорлар башка киемнән йөрергә тиеш түгел эш вакытында. Миңа бу хатын-кызның шулкадәр кызганыч, шундый матур итеп тырнакларын буяп куйган, шундый матур итеп килгән бит инде, анда стрелкаларда ясаган бугай ул. Эш урынында, офиста түгел бит инде ул, урамда. И шуның өчен менә нинди күңелсез хәл. Кыскасы, сезнең барыгызга да нинди кием кияргә телисез, шул киемне кияргә рөхсәт итә торган эш телим. Һәм без теге хыяллаганча ул хуҗалыгындагы шикелле 100 меңнәр белән шул тирәдә йөри торган хезмәт хакы да булсын ул эшегездә. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде, сау булыгыз.